Алсу Хәсәнова. Йола. Икенче бүлек. Тимер Закир яшьләрне ниһаять эзләп тапкач, кызуланып, бик җикеренгән иде дә. Тик аны кызы туктатты. Мин калам инде, әти, дип сыгып чыгарды ул авызыннан сүзен. Чөнки урланганнан соң кире кайтса, кеше ни әйтер, ни сөйләр, авылда гайбәтен таратырлар дип курыкты. Эх, шул вакытта әтисенә ярып кайтып киткән булсачы. Юк, китмәде шул. Язмыштыр күрәсең. Кеше карбыз түгел, эшен ярып карап булмый. Ул чакта Ильясның халкын кем белгән? Алар икәүләп Ильясларга кайтканда, кайнанысы Сабира уфылды идән юып йөри иде. Тапкансың улым вакытын, миңа да әйтмәдең ичмасам дип каршы алды ул яшьләрне. Аннары истәп куйды. Киленкәй бигрәк тә кечтеки икән. Ильяс аны моны дәшмәде. Түр якка уздылар. Карали, Ильяс, ниткән бабайлар йоласысың бу? Диде Гөлнар гаҗәпләнеп. Өйләнәсең не, ниңә дә әйтмәгәнсең? Ни мин белмәдем. Аның кызыгы шунда бит. Кыз урлаганны беркем дә белмәскә тиеш. Мәсәлән, минем бабай әбине чишмәгә суга төшкән җиреннән урлап киткән. Әбигә 17дә тулмаган булган. Алар шулай сөйләшеп утырганда, кайнананың "Әйдәгез, чәй ичәбез" дигән тавышы ишетелде. Икәүләп өстәл янына килеп утырдылар. Анда ипидән гайры башка бер әйбер дә юк иде. Ризык пешерергә вакытым юк, аннан соң алырга мөмкинлегебез дә булмады, дип акланды кайнана. Бергә яши башлагач, Гөлнар бу йортта моңарчы бер кайда да күрергә дә, ишетергә дә, хәтта күз алдына да китерергә дә мөмкин булмаган хәлгә тап булды. Кайнана шикәр кымын, азык-төлекне келәттә бикләп тота икән. Бездән сорамыйча бер әйбергә дә кагылма, дип Гөлнарны ул беренче көннән үк кисәтеп куйды. Әлбәттә, мондый хәл киленгә бик сәер тоелды. Нишләптер, ул мондагы йозак битләргә һич тә ияләшә алмады. Сабира кайнананың һәр нәрсәсе санаулы, һәр нәрсәсе исәптә иде. Хәтта ул киленгә ашарга пешерергә дә рөхсәт итмәде. Башта кайнананың саранлыгын күрмәскә, сүзенә каршы килмәскә тырышса да, тора-бара Гөлнар келәткә кереп, ярмасын, макаронын, тузын үзе алып чыга башлады. Кайнана кешегә кабынып китәргә, агуын чәчәргә шул җитте. Ул Ильяска түкми чәчми, зарланган булып чыкты. Син, Гөлнар, әнине елатма, дип Ильяс бер көнне эштән ачулы йөз белән кайтып керде. Келәттән әйберләрне урлый башлагансың бит син. Гөлнар ни әйтергә белмичә, баскан җирендә тора таштай катып калды. Менә ничек икән. Димәк, әнисе малаена зарланган. Карале, бу кайнананы берничек аңлап булмый бит әле. Бер көнне келәткә аннан сораусыз кереп, кирәкле нәрсәләрне алган өчен ачулангач, Гөлнар аптырап аңа: "Ярар, әни, алайса моннан соң ашарга мин пешермәм", диде. Дөрес, моңа каршы тегесе берни дә әйтмәде. Үзе малаена хатының бер нәрсә дә эшләми, миңа булышмый, дип зарланган. Шуңа күрә бугай бер көнне Ильяс хатынына булай диде: "Белеп тор, әни белән уртак тел таба алмасаң, монда яшәмисең." Яшь хатын иреннән моны ук көтмәгән иде. Чөнки әле бергә яши башлауларына 3 айда тулмаган ич. Инде беренче төндә кулларымда күтәреп кенә йөртермен дип сайраган иреннән бүген менә нинди сүз ишетте ул. Әлбәттә, Гөлнарның бик ачуы килде. Син бабайлардан калган борынгыдан килгән йола дисең дә диюен. Алар бит әниләрен дә, хатыннарын да тигез күргән. Ә син? Шунда Ильяс сүзен әйтеп бетергәнендә көтмичә, аның кулыннан эләктереп алды да этеп җибәрде. "Кызны урлаганда гына йола ул, яшәү йолага керми", диде дә ире ишекне каты итеп ябып чыгып китте. Кунарга да кайтмады. Әлеге хәлләрдән соң икенче көнне Гөлнарның әйберләрен бер төенчеккә төйнәделәр дә өенә кайтарып җибәрделәр.
Мин сине кулларымда гына йөртермен дип ант ишкән ир кочагында яшисе урында аерылган исеме күтәреп, әти-әниең йортына кайтып кер әле син.